Sen uzun Türkiye mi? Mişit gerek. Yarar. Paka. Bizden onda şaşlık pişirişi kişi qarab tura külü. Нәрсе, sen жүрші, мен журналист. Biz onda bir biliriz. Bu kişiге ақша тиіс болмай шықпыз ма? Мы просто по телевизору это видели, да? Вот так вот. Әйлендіреміз ме? Haydi. Давай. Айда. Давай. Оп! Айда! Спасай! Selam. Selam. Buldu. Selam. Nihayet May bayramları ciddi. Senin için May bayramları нәрсе ol İlgiz? Benim için may bayramları yal hem iş. Yal bilen iş. Bayramlarda biz гадәттә эшлибез. Әміне эшләмәгәндә ничек ял итәсең? Ну, әйдә, темага туры китерергә шуны. Эшләмәгәндә мин шашлык пешерәм. Гүзәл. Һәм без шуның өчен бүген монда Җыелдык, шашлык әйе пешереп ашарга. Син бит тәмле иттереп пешерәсең диләр, әйме? Мин бик тәмле пешерәм минем шашлыклардан. Менә мин кичә 4нче көн менә моны мариновать итә башладым. Бу сосы бетмәде бит 4 көн буе. Юк, ул нитәгенә миңа Эльвира булышты сезнең ярдәмчегез. Шуңа күрә менә ашап карыйбыз. Әйе. Ләкин мин беләм, Илгизәйме шашлыкны пешерер өчен менә монда Иң беренчедән дөресен әйткәндә мин мастер түгел ул яктан. Әйдә без бергә синең белән башлыйбыз. Димәк бу кум. Син алсаң. Булай гынадырмы, әйме аша? Әйе. Тик без синең белән бу урманга ут төртмәсәк, киттекме? Әй, давай. Атып кирәк. Не турга кирәк, әйме солырга кирәк. Әйе, монда чөнки ике ашыйбыз. Менә безнең Әйдә, салып бетерәбезме? әйдә солып битерик. Булды, салып бетерик. Потому что мин аның нормасын белмим. Потому что мин аның нормасын белмим, Илгиз. Беләсеңме, күп әйбер әс түгел ул. Күп әйбер яхшы. Җитми калмасын, шулай бит? Җитми калмасын, әйе. Безгә бер таяк кебек әйбер кирәк. Бер каян. Ап! Менә Таяк ашаган бит, әйме? Син бик еш шашлык пешерә торган кеше. Мин беләсеңме, мин гомумән сиңа дөресен әйтәм, мин шашлыкны бик пешергәнем юк. Мин пешергән әйберне ашарга яратам. Менә миннән дә яхшырак ашаучы юк. Мактый. Әйе. Пешергән кешенең күңеле булсын өчен минем сүзлек запасым бик зур. Бу димәк, менә моны кая салалар, өстеннән генә җибәрәбез. Өстеннән генә җибәрәбездер без моны, әйме? Карап тор ничек эшләр. Юк, әле булмады бу. Әйе, урманны яндырмаса. Репетиция булды. Бу. Бу җиктер. Әйдә тартып туп кына әйтеләдер инде бу. Әйдә. Әйдә, миндә кагазларны салыйк әле. Давай. Тушны кагаз салалардыр инде. Белмим, но Без бик тәҗрибәле шашлык пешерүчеләр буларак. Ничектер аны менә шулайрак итергәдер инде. Безнең анда шашлык пешерүче кеше карап тора, külü, ишек катып. Так, әйдә. Киттекме? Әйе. Син үзең төртияме, мин читкәрәк китеп. Әйдә. Давай. Ярар. Пока. Бу фушлагына яна, әйме? О! Юк булмады әле бу. Китте бу. Китте бу. Илгиз, аның без кибеттә менә шундый бер әйбер алган иде әле, әйме? Әйе, әйдә. Аны лайттыралар буга әле. Жидкостьне алып куйга әле. Жидкость. Я Илгиз, синең ничек хәлләрең ничегрәксең? Ниндирәк яңалыклар? Син бит инде иҗат кешесе. Ниндирәк эшләр битереп йөрисең? Бер дә эшләмим, беләсеңме? Җырлап биеп кенә йөрим. Бик шәйтә бит мен. Бизүчеләргә рәхәт инде, бер эшләре юк, җырлап биеп йөриләр дип. Минем туганнарым, абыйларым, теге әтинең энеләре шулай итә. Кая эшкә кирдеңме син инде? Нишле кама җырлап бирсеңме? Дип. Шуңа күрә безнең эш кешегә эш кебек тоелмый, шуңа күрә шулай дип кенә. Юк, Илгиз, син мен аларга нәрсә дип җавап бирәсең, алар сиңа шулай дигәч. Мискин дип карыйлардыр инде алар сиңа. Беләсеңме, аларга җавап бирсәң, ничектер теге аңлатырга тырышсаң, алар бит шуны гына көтәләр.
Алар, алар синең шул җавабыңа эндәшеп тагын берәр прикол мазар эзләп табалар. Ул бер туктаусыз шундый бер түгәрәк, аннан елмаеп кына шулай дип кенә ул западнядан чыгып була. Азат. Але, хоп. О! Абракадабра. Илгиз Шехразиев, укротитель огня. Бик тиз сүнә әле бу, никтер. Син моның Юк. сәбәбе Рожик, ну шулай күп кирәк түгелдер инде аны салырга бу. шулай дип уйлыйсың. Менә бит. Менә укаң шуны беләсең. Укаң. Нәрсә, син җырчы, мин журналист. Без аны бер беләбезме? Ярар, без ашый беләбез. Яңа җырлар иҗат итәсеңме? Яңа җырлар илһам килдеме әле? Яңа җырлар иҗат итәбез. Без менә тагын Malsi Music, Ислам Валиев белән инде, Зәринә Вилданова белән тагын биләр форумга сәләт бар итне сәләт юнәлеше бездә. Шул юнәлешкә гимн язабыз менә быелда. Инде яздык. Безнең нинди безнең бер проблема дип әйтим инде. Без сүзләр яза. Сүзләр бездә озак чыга. Ки язылган, аранжировкасы бар. Кыздыра. Сез аның музыкасын иҗат итәсез, сүзләрен дә үзегез язасызмы? Безгә кайчакта шагыйрьләр ярдәм итә. Ничектер бер төрле без аларга аңлатабыз, ярдәм итә. Һәм барыбер шагыйрь менә бит инде бар шундый шагыйрьләр. Алар шигырь язалар. Так. Җыр сүзләре, җыр текстлары әзрәкне бүтәнчә. Ул теге бар, ул шундый да әйбер бар. Кашан башта шигырь языла, соңыннан шигырьгә җыр языла. Ул инде бер төрле бүтән төрле бик матур бер ысул, җыр язу ысулы. Безнең башта көй язылгач, безнең өчен көй мөһимрәк дип әйттем инде. Сүзләр соңыннан аның өстенә килгәч, аны шигырь итеп укысаң ул сүзләрне, ул шигырь түгел. Менә мәсәлән, 8-6 түгел ул. Ул барга мөмкин 8, 3, 9, 7. Менә шулай. Сез уңайнан биләр форумы кайчан буласыңыз? Быел. Ну, ул җәй көне башлана инде. Гомумән ул нәшеше сәләт лагерьлары, ул бит инде менә Раушан, ни бараның җәй көне ул Шаулда, Актанышта, Әлмәттә, Зәйдә менә бөтен республика буенча инде. Һәм алар барысы да җәй уртасында, июль тирәләре була инде ул. Алар барысы да җыелалар шулай бер күчкә биләргә. Мин беләм, мин сәләт кешесе бит. Быел биләр форумы гына кайчан була дигән сорау кызыксындыра иде. Мин үзем дә бик белеп бетерим, алдашмадыммы гүзәл ялгыш. Дөрес әйттем. Бик дөрес әйттең син. Шуңа күрә менә без шуңа нитәбез инде, җыр язабыз бер күмәк, бер гимн була инде бөтен аланнарның. Нинди стадиядасың әле? Хәзер буламы инде? Әйтәм бит инде, аранжировкасы язылган, көй язылган, без инде аны яздырдык. Вәбе дип сүзләр юк. Әлегә. Синеңчә, менә синеңчә. Безнең бүгенге көндә эстрадада җырлый белүчеләр һәм җырлый белмәүчеләрнең менә процент соотношениесе дип әйтәләр инде. Җырлый белүчеләр күбрәкме, әллә җырлый белмәүчеләр күбрәкме? Беләсеңме, минем уйлавымча, бүгенге көндә кеше ничек әйтергә? Аның җырлый белүчеләре дә бар, җырлый белмәүчеләре дә бар. Бәлки мин дә кемгәдер җырлый белмим кебек тоеладыр, беләсезме? Бу бит бик субъектив әйбер. Әгәр дә бу без хәзер синең белән бер төрле классик юнәлешкә китәбез икән, әлбәттә без анда аңлый алабыз, кем җырлый белә, кем җырлый белми. Мәсәлән, Илһам Шакировның "Ой, әле бик еракта идек без" дигән җырын берәрсе башкара башлый икән, әйме? Инде безнең бар. Я тарта, я юк инде. Я тарта, я юк, әйе. Менә шундый җырлар бар, кайда бик тартырга да кирәкми. Ләкин ул артист ничектер күңеле белән кыздыра, ул бию белән ала. Мен нинди бер елмаю белән, әйе, менә ул яктан эстрада әзрәк кенә җиңелрәк карый аның эше әйбергә. Һәм бүгенге көндә җыр белән генә
күп әйберне алып булмый, шуңа күрә дә безнең күп кенә артистлар блогерлык белән шөгыльләнә, ниндидер үзенең менә күрәсезме ашарга пешергәнен видеога төшерә. Ничектер шундый нәрсә белән, яисә үзенең фикерләре белән, юморы белән, үзенең үзлеге белән. Килешәм, әйе, сәхнәдә энергетика булырга тиеш. Һәрбер артистның ниндидер үзенең энергетикасы булырга тиеш. Шуңа күрә җырлый белмәүчеләр һәм гомумән сөйи белмәүчеләр, сәхнәдә басып тора белмәүчеләр, алар озакка калмый. Менә син андыйларны үзең беләсеңме, әйтә аласың миңа? Менә бу җырлый белми. Менә сәхнәгә чыга ул. Мин радиодан аның җырларын ишетәм, телевизордан клипларын күрәм. Ә менә мин утырам залда, ул чыга сәхнәгә. Менә урысча әйтмешли, либо ты сейчас меня сделаешь, либо не сделаешь. Менә хәзер аның экзамены башлана. Менә шул 3 минут эчендә ул мине менә монда үтеп керә ала икән. Әйе, үтеп керсә, димәк ул минем өчен истә калачак. Ә үтеп кермәсә, гафу ит. Мин дә һәр вакыт сәхнәгә чыкканда бер төрле экзамен узам. Ул һәрбер җыр шулайдыр дип уйлыйм мин. Чөнки ул бүген кичәгедән яхшырак булырга тиеш, үзе эчендә аңа кызык булырга тиеш сәхнәдә торырга. Шуңа күрә аның ише күренешләр, җырлый белми торган җырчылар, алар үзләреннән үзләре ничектер Юкка чыгалар, әйе. У нас бумажки есть. Не нужны они? Без бу кешегә акча тиеш булмаячакбызмы? Илгиз. Әйе. Безнең шул кадәр матур булып кызышып утыра күмеребез. Әйдә. Безнең хәзер чират җитте иткә. Иткә. Әйдә. Давай. Син тотасың, мин саламыймы? Ничектер, әйдә. Әйдә. О, монда суганнары да бар. Мин искә төште. Авыр түгелме сиңа? Юк, моның исләре шул кадәр тәмле. Ашсы килә башлар. Син тавыкның кайсы өлешен яратасың? Буты, ак ите, Мин канаты. Бүтән җирен яратам. Йомыркасыннан башлап, беләсеңме? Мендәрендә йоклаганга хәтлек яратам. Суганнарын куязмы? Тавык җоныннан мендәр ясыйлармы? Юк. Булай. Булай, беләсеңме теге? Биргән кеше кебек әйтте бит. Сүз булсын, ярай инде диде, ялка калдырма. Яра, бу җирен кисеп атырбыз. Матурмы? О, галәмәт. Сиңа беләсеңме, имә Илгиз, гел менә шулай шашлык тезә торган җиргә эшкә кергә кирәк. Теләмисең? Җырлый пешерәсеңме? Беләсеңме, әгәр дә миңа бу шашлыкны магазиннан алып кайтып торсалар, көн сайын пешердем, беләсеңме? Янда булай янада җырлап торыр инем. Ага. Мин киттем, кулны юып киләм. Давай. Син әрегә безнең тамашачылар белән сөйләшеп тор. Вы же посмотрите, да, у нас там праздник, что-то нет? Хәзер без синең белән бәлки яшелчәләрне турарбыз. Әйдә, матур итеп, әйме? Матур итеп. Гадәттә, менә тавык шашлыгы ничә минутта пешә ул? Кем баранда? Теге җегеттән сорыйбызмы? Тавык шашлыгы пешә. Бер 45 минут пешәме? Юктыр, 45 түгелдер. 20 минут? Бәлки бер 20. Беләсеңме, мин сиңа җавабын әйтәм. Искә төште. 20 минут. Бу безгә Без хәзер синең белән сугышабыз. Смотрите, там что-то горит. Он уже все? Пусть горит, да? Спасите наш шашлык. Переворачивать нужно? Не сейчас. Попозже, да? Через сколько минут? Не надо так. А так не надо? Нет. Это уже не надо, да? Дым воняет. Ага. Ну просто по телевизору это видели, да, вот так вот? Поэтому хотели повторить. Демәк, үзең ничексең, гүзәл? Әйт әле син. Менә беләсеңме, тапшыру төшереп йөрибез. Син безнең Татарстан ньюсын карап барасың бит. Мин карап барам, әйе. Шунда тапшырулар төшерәбез, төрле тапшырулар. Менә Әле 80-90 проекты сез. 80-90 ул безнең Роберт. Роберт бит инде минем теге коллегам, хезмәттәшем. Аның аерым үзенең менә шул 80-90 дигән проекты бар. Бигомман бик күңелле, миңа бик ошый сезнең
яңаша ничектер караш, заманча караш. Ничек менә сезгә әйтәле, хәзер мин сездән интервью алыйм әле. Ничек менә халык кабул итәме менә сезнең ул приколларны, ул кызыкларны, яисә сез бит инде кайчакта бик үк күрсәтергә безнең халыкта кабул ителми торган әйберләрне дә чыгарып куясыз. Беләсеңме, менә бездә бит җырчыларны да кемдер ярата, кемдер юк. Шулай ук менә журналистика өлкәсендә дә кемдер бик яратып карый сезнең мәсәлән шул ук яңалыклар түгел чыгарылышларында көтеп алабыз дейме? Кайберәүләр әйтә, нәрсә инде шушындый нәрсә буламай, утырасыз инде шунда. Дәштит сатып дибәйме? Төрле кеше бар, ләкин без барыбер эшлибез. Иң мөһиме үзеңә ашау кирәк. Иң мөһиме үзеңә ашау кирәк. Үзең өчен эшләргә, үзең өчен яшәргә кирәк бу дөньяда, минемчә шулай. Һәм тура бара, нәкъ менә синең проектларыңны, синең тапшыруларны кабул итә торган кешеләр яныңа туплана башлый. Син моны сизгәнең бармы? Сизгәнем бар. Мәсәлән, мин үземнең буенча да әйтәм, мин бит инде җырлыйм төрле җырлар. Минем анда шундый җырлар да бар минем, әйме? Әлбәттә ул бүтән кешегә ошамый. Һәм мин аңлыйм, мәсәлән, берәр бакетка киләм икән, мин берәр 50 яшьлек ханымның юбилее, ул мине чакыра. Мин инде анда кулларны күтәр дип җырлап йөрмим, беләсезме? Мин матур җырлар җырлыйм. Анда белмим, матур туган як турында яисә ретро репертуарым бар минем, ретро яратырга килдек без бу җиргә. Менә аның һәрбер әйбернең үзенең урыны була. Шуңа күрә мин сине аңлыйм. Каядыр бу килешә кемгәдер ошый, булай эшлисең, каядыр бу килешә тегеләрәк эшлисең. Безнең дә беләсеңме, безнең дә каналның дип әйтәм инде. Шундый менә бик уңай яклары бар. Без төрле категорияләр өчен төрле тапшырулар әзерлибез. Яшьләр өчен бер төрле тапшырулар, олылар өчен башка төрле тапшырулар, анда мәсәлән, әйме? Һәрбер кеше дә менә мәсәлән, безнең хәтта авыл тормышы турында төшерелгән тапшыруларны, менә аларны шәһәр кешеләре дә бик яратып карый. Чөнки без барыбыз да шәһәрдән, авылдан чыккан. Күңелебез авылда безнең. Син кайсы яктан әле, Илгиз? Мин булай туым Чаллыдан. Әтием минем Актаныш районы Ахун авылы. Карты, бабакай, исәмсез. Мин һаман моны әйләндерәсе килә моны, әйе. Әйдә безнең төбен карыйк әле, матур микән төбе? Теге ягын ашый башларга була инде моның. Бу ягын ашый башлатак була. Әйләндерәбезме? Әйдә, давай. Әйдә. Давай. Оп! Әйдә! Спасай! Давай. Ой, юк, бу беләсеңме? Бу тәмле генә булачак, бу беләсеңме? Тукта, безгә моны Тукта, безнең бит моның бер ягы кызган ягын, наверное, бер якка әйләндергәдер инде дә. Шулай куябыз иде. Ой, бу пешерә икән. Кой шунда әкрен пешерә күрмәк була. Әйдә, давай итәбез. Кай туктадың? Син теге бу чыгып киткәндә нәрсә төрле сөйләйсең? Белмим, бүтән уйларым чыгып очты. Дөресен генә әйткәндә, гомумән менә ул публичный кеше булу бик авыр шулай бит. Менә булай уйлап карасаң, Авыр инде. Ул чынлап та ул бик авыр. Авыр. Чөнки кайчакта беләсең, менә мин бер кешеләр белән менә шулай аралаша башлыйсың ничектер. Һәм син сизәсең, күзеннән, белмим, аның сөйләшүеннән, ул синең белән, ул минем белән сөйләшми. Ул теге Илгиз Шәһрәзиев белән сөйләшә. Теге сәхнәдә булган, сәхнәдә басып торган, микрофон белән булган Илгиз Шәһрәзиев белән сөйләшә. Ничектер телисең инде барыбер. Үзеңнең менә минем белән сөйләш, менә мин гади кеше. Шунлыктан кайбер кеше менә ул синең белән шулай дип сөйләшкәч, син бит инде барыбер аны ничектер, яра, әйдә шулай сөйләшәбез дип, аның белән шулай сөйләшә башлыйсың. Мин җырчы, син мине тыңлаучы дип. Кайбер кеше уйлый башлый, бу зазнался, тегесе монсы йолдыз булган. Менә аңлый алмыйсың, ничек үзеңне тотырга. Гади генә тотсаң, лучше гади генә тотырга үзеңне.
Ничек бар шулай. Синең менә ике малай бит әйме син? Минем ике малай. Алардан да менә музыкада ни бар мәсәләтле, музыкага сәләтле, анда җырлыйлармы, ничек? Малайлар, беләсезме, ничек телиләр шулай яшәсеннәр. Музыкант буласылар килсә, музыкант булсыннар. Юрист буласылар килсә, юрист булсыннар. Кая тел, бер кайда бакчада түтәлләр ясап, кишер үстерәсләр килсә, ничек телиләр шулай яшәсеннәр. Үзләренә фермер булай бит ул. Ну, мәсәлән инде мин сиңа әйтәм, әйме. Тик мин беләсезме, мин аларны интәсем килми. Әйдә өйрән, утыр, әйдә менә шулай дип мин музыка минемчә ул шундый авыр бер булырга тиеш түгел ул. Ул җиңел килергә тиеш. Гомумән бөтен бер дөньяда җиңел килергә тиеш. Әгәр дә мине беренче класстан бирле менә укы дип, әйдә менә фортепианода уйна дип, мине шулай менә бу сольфеджио нәрсә дисәләр, мин бәлки ул мәктәпне бетергәч тә, музыка мәктәбен бетергәч тә кире якында килмәс идем бәлки. Ансы да бар, килешәм. Фортепианога, музыкага бәлки ул минем гомумән теге күңелем кайтыр дип уйлыйм. А менә 14 яшь тулгач, әзрәк кенә кызлар турында уйлый башлагач, шигырьләр яза башлагач, мин үзем килдем дә шуңа. Менә мин үзлегемнән килдем. Һәм миңа ошый. Һәм әлдә яраткан эшең белән шөгыльләнәсең, әйме? Һаман шуның белән шөгыльләнәм. Ул һөнәр мине Аллага шөкер ашата. Ашыйсыгыз киләме? Хәзер ашыйбыз. Менә кешеләрне кызыктырып, шашлыкны ничек пешерергә икәнен оныткан кешеләр өчен ярдәм итеп, шундый тапшыру чыксын әле. Яисә алар менә безнең тапшыруны кабызып куялар да, әйме? Мангаллары каршысында. Әйе. Инәт без пешергән кебек итеп пешерәләр. Әйе, әзрәк кенә күмергә салып, күмер белән бутап эшләп торырга кирәк. Так. Булды. Хәзер инде Шашлыкны тезик. Музыка. Барабанная дробь. Так. Әйдә, мин Тотып торасың, әйме? ашам, тотып торам. Так. Ай-яй-яй, нинди матур булган бу. Әйдә, үзебезне мактап дигән. Шул кадәр туктагансын, ашый башлагач әле. Юк, хәзердән макташа. Ай-яй, нинди матур булган моның кыяфәте. Безне беркем дә мактамый. Юк, мактау димәктән чынлап та бик матур күренә. Бик матур күренә. Мин бит сиңа ышанам, гүзәл. Әйе. Мин гомумән ышанучан кеше. Ул минем яхшы ягымда, начар ягымда. Тик мин ышанып, лучше мин ышанып, мин алданыйм. Шем Кешегә ышанмаска. Әйе, шем кешегә ышанмыйча, аны ничектер рәнҗетергә. Дөрес. Инде шулай дип уйлыйм. Илгиз, безнең бит инде шашлык пеште. Моны бит инде хәзер ашап карарга кирәк башта, әйме? Кешегә. Үзебез ашыйбызмы, яисә башта бер кешегә? Әйдә, кемне бер кешене, менә бит. Гафу итегез. Здравствуйте. Әйдә, ашап карагыз әле. Попробуйте, пожалуйста. Нормально. И шашлык бемаза, нам ишава. И шашлык бемаза. Булды. Бемаза. Булдымы? Булды бугай бу. Авыз итеп карыйкмы? Әйдә. Мин кул белән ашыйм, гафу итегез. Ярар, син кул белән алаймы минем? Тәмле бу. Тәмлеме? Теге малай белмичә әйтми инде ул. Юк. И шашлык. Бемаза. Ул точно дөрес сүз әйткәндер инде. Белмим. Бу тавык безгә рәнҗемәсә ярар. Күпне күргән тавык итен бу, беләсеңме?